Тамашачылар, тамашачылар дип, тамашачыларның кайсыдыр бер вәкилләре. Әлбәттә, без инде Җиңүнең 75 еллыгына әзерләндек, күреп торасыз. Безгә бөтенебезгә дә билгеле сәбәпләр аркасында инде тормышка ашырырга туры килмәде. Ләкин алар Нур җитәкчелегендә авыр, әйтергә кирәк, юлдан киттеләр. Теге тапталган юлдан гына китмәделәр. Берничә әсәрнең эчтәлеген алып, шул вакытта реаль, бүгенге көндә авыл җирлегендә һәм шул вакытта фронтта булган вакыйгалар исәбенә шушы Бөек Ватан сугышына багышланган үзләренең әсәрләрен әзерләделәр. Алар аны, ялгышмасам, бер генә куя алдык без бит, әйеме? Или Телевизион вариантын ачалым. Ә, телевиз, әйе, телевизордан гына. Телевизордан мин карый алмадым аны. Менә беренче тапкыр әле мин дә бу көндә беренче тапкыр карыйм бу әсәрне. Дөрестән дә, безнең муниципаль театр почти тулы состав белән катнаша дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Барыбер инде менә җиңел мәсьәлә түгел, до конца эшләнеп беткән дип әйтеп булмый анысы. Ну, шул вакытта әле бит теге Нурия Фәттахның Итил суага турында бер 15 мәртәбә караганнан соң гына ул күңелгә ошый башлаган. Шуңа күрә нигезе салынган бу жанрдан, бу безнең репертуардан бары югалырга тиеш түгел дип исәплибез без. Шуңа күрә Нур, моны дәвам итәргә кирәк. Без барыбер киләчәккә максат куелган бит инде безнең. Нинди юнәлештә дәвам итәргә шул вакытта Дәүләт театры дигән исем сүзне бит инде менә соңгы килгән диде дә, мин күтәрдем президентка. Нур менә әнеккә килгәч тә, Илдам Шәрипович та әйтеп китте. Шуңа күрә шул юнәлештә без эшебезне дәвам итәбез бит инде. Шулай булгач, бу әсәрне дә без до конца сезнең белән эшләп бетереп, үзебезнең репертуарда, тем более ул безнең ел дәвам итә. Тем более ул Бөек Ватан сугышында җиңүнең әһәмияте ул бервакытта да кимемәячәк, һәр ел саен аларның әһәмияте артканнан арта барачак. Шуңа күрә бу әсәр дә безнең репертуарда кереп калсын иде дип әйтәсем килә. Шуңа күрә тагын бер кабат без сезне күз алдыннан үткәрдек. Һәрберегезгә инде бәя бирергә тырышып утырдык. Шулай булгач, әле сезнең алга таба эшләсе эшләрегез бар. Менә шул вакытта инде шарланганнан шарлана барасыз, нинди генә авыр ситуациядә югалып калмыйча, алга куелган максатны тормышка ашырасыз. Шуңа күрә куйган хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба киләчәккә дәвам итегез бу эшегезне, киләчәк белән. Бик зур рәхмәт сезгә.